Узганатына шик сакчылары бирлиги иҗтимагый оешмасының шик сакчылары өчен вакыйгаларга бай булды. Шаралар Чистай муниципаль районында узды. Икенче җыенга республиканың бик күп районнарыннан вәкилләр килде. Алар 3 көн дәвамында берничә патриотик чарада катнашты һәм үзләре дә очрашулар һәм чыгышлар оештырды. Игътибарыгызга безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов һәм Илдар Галәүддинов видеоязмасын тәкъдим итәбез. Татарстан Республикасы хәрби хәрәкәтләр ветераннары һәм запастагы шик сакчылары төбәк иҗтимагый оешмасы шик сакчылары бирлиге 2020 елның 6 мартында төзелгән. Хәзерге вакытта Татарстан Республикасында 23 территориаль бүлекчә эшли. Цель мероприятия. Без бүген дә зур горурлык белән Совет Россия армиясе шик сакчысы исемен йөртәбез. Шик буенда чыныгып, туган җиребезгә әйләнеп кайтып, район, республика файдасына хезмәт итәбез. Илебез тарихына үзләренең сугышчан батырлыклары белән кирип калган геройларыбыз турында яшь буынга, мәктәпләрдә, балалар бакчаларында сөйләргә тиешбез. Шик сакчылары бирлиге иҗтимагый оешмасы эшчәнлегенең төп максаты да балалар һәм яшьләр белән эшләү, запастагы шик сакчыларына сугыш хәрәкәтләре ветераннары һәм аларның гаиләләренә ярдәм кулы сузу. Безнең бәйрәм генә түгел, бу безнең хәзер традициягә әйләнде. Без бүтән үзебезнең Татарстандагы, бүтән региондагы татар пограничникларны җыеп, зур эш башкарырга безнең от командир буенча үсмер яшьләрне тәрбияләүдә, бүтәнләй мәктәпләрдә үзебезнең карт ветераннарга, СВОда булган сугышчыларга ярдәм итү хөрмәтенә бу оештырыла. Менә без монда җыелып, һәр еллык эшкә анализ ясыйбыз. Үрнәк күрсәтәбез балаларга, ничек балалар белән монда катнашачак. Бу безнең зур командирлар тырышлыгы аркасында эшләнгән эш бу, бик файдалы эш. Шик сакчылары бирлиге үсеп килүче буынга патриотик тәрбия бирү буенча эшчәнлек алып бара, спорт, мәдәни масса күләм чаралар үткәрә, кешеләрне берләштерә һәм ата-бабаларыбызның тарихи хәтерен саклый. Без походларга йөрибез, соревнованияларда катнашабыз, вахта памятнигка чыгабыз. Кичә, например, без казанлыларга, кунакларга, бу слетка килүчеләргә шәһәрне күрсәттек, хәрби мемориалны күрсәттек, аллея славада булдык, хәрби операция катнашучыларга һәм башка хәрби конфликтларда вафат булучыларга багышлана инде. Шунда чәчәкләр куйдык, минуты молчания булды. Сугыш ветераннары һәм запастагы шик сакчылары үзләренең яшьлек елларын искә төшерде. Хезмәттәшләре белән аралашып, яшь буынны тәрбияләү буенча эш тәҗрибәләре белән уртаклашты. Араларыннан бик күпләре мактау кәгазьләре, күкрәк билгеләре белән бүләкләнде. Балалар белән шарап алып барабыз, мәктәпләргә барабыз. Патриотическое воспитание администрация белән бергә сөйләшеп, инде уртакка салып, бөтен проблемаларны әйтәбез. Гуманитарий помощь буенча да булышабыз, акча җыябыз, шунда бергә халык белән, апас халкы белән. Аларга инде менә кемнәр мобилизованныйлар безгә хәбәргә керәләр, нәрсә кирәк, рацияларында, төрле гаджетлар, нинди әйберләр кирәк. Коллектив бездә 22 кеше, коллектив зур. Без Шадрус пограничниктан Бувада мәктәпләрдә мероприятияләр инде. Детский домнарда, Державский район уби дигәнлегә помогать итәбез, ярдәм итәбез. Безнең район бик пограничный войска бик каты, көчле, эшлибез. Базарный матакта тоже памятник атала инде куйдык, ниде Апак авылында тоже памятник куйдык. Мәктәпләрдә, детсадларда, даже мәчетләрдә без шундый эшләр алып барабыз. Хәзерге вакытта Татарстан шик сакчылары бирлиге иҗтимагый оешмасы вәкилләренең бер өлеше Россия Федерациясе үткәргән махсус хәрби операциядә катнаша. Сугышчан дусларына илебез гражданнары белән бергәләп эшчәнлекләрен җиңеләйтә алырлык акча, мөлкәт җыю һәм аларны кирәк урынга илтеп бирү эшендә дә катнаша. Алия Галиуллина, Фәннур Хәсәнов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары, Чистай.